Жиңу таңы отқанға да бойтақ инде. Тизден жетмеш жылы сезесіз ме? Соғышлардан қойтушылар, ауылдашлар, шәһид жаннар исемнәрен білесіз ме? Тұтасыз ме исіңізде дұға қылып, яқташларны, илдәшләрне һәр мезгілде. Дұға аша Құдайымнан гүл сұраймын,
Кайгы хәсрәт китерә күрмә дип илемә. Йөрәк җилкенүдән хисләр сыймый күңел ярына. Язлар ташкын, аның кочагында барам тәүге сөю ягына. Язлар, язлар, алып килә назлар, сихри нурлар сибә дөньяга. Шатлык булып, илһам булып килә бу җанымнан шигъри моң ага. Язлар, язлар, саф мәхәббәт килер, җанга шатлык нуры таратыр. Сөю назга, бәхетләргә төргән бу язларны һәркем яратыр.
Рәхмәт, дуслар. Сез әлегенә тыңлап киткән җыр бу үзебезнең әлмәтебез композиторы Роберт Андреевның яңа җыры булды, "Сагышлы боз" дип аталды. Хөрмәтле авылдашлар, кунаклар, сезне барыгызга якынлашып килүче бөек бәйрәмебез белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Барыгызга да исәнлек, саулык, менә монда утыручы безнең инде тыл хезмәтчәннәребезгә бик күп сәламәтлек, аларга исәнлек, саулык телисем килә. Менә киләсе җырым алдыннан мин шигырь юллары укып китәсем килә. Серләрем күп сиңа сөйли торган, бер үбәсем килә битеңнән. Мин идем ул сиңа шатлыгын да, кайгысын да бергә китергән. Хәтер арбасында теркел-теркел, хыялымның белеп кадерен, үпкәләгән кебек җиргә сеңеп, каршы ала салкын каберең. Чынлап та бу инде минем әниемә багышлап әйтелгән шигырьләр булды. Менә инде бүгенгесе бәйрәмне, менә шушы якынлашып килүче 70 еллык бәйрәмне әнием белән әтием күрә алмыйлар. Алар да шулай ук тыл хезмәтчәннәре иде. Менә аларга инде шушында килгән кунаклар, алар эчендә тыңларлар дип уйлап торам инде. Менә бу җырым әниемнең рухына дуга булып яңгырасын. Әнкәйгә дип атала җыр.
ел 22 июль ял көнне Әлмәттә район сабан туй бәйрәме үткәрә. Монда бик күп нәдерлеләр катнаша. Алар ат чабышында катнашып беренчелекне алырга йөгерәләр. Бәйрәм куәтләнә барганда Гитлер Германиясе Советлар Союзына хыянәтчел рәвештә һөҗүм итүен белдерәләр. Кояшлы көн караңгылана, халык тарала. Сугышның беренче көнендә үк 150 нәдерле повестка ала. Ялга киткән 555 кешедән 264 батыр туган туфрагына, туган йортына, гаиләсенә, якыннары янына кире әйләнеп кайта алмый. 291 нәдерле исән-имен әйләнеп кайтып, шуларның инде 290-ы бакыйлыкка күчте. Бүгенге көндә бер ветераныбыз, нәдер элмәндәре Госманов Сәлман абый орден медальләрен балкытып, шаян сүзен кыстырып, безнең белән шушы авылда яши. Шулай ук Нәдер авылыннан үзләре теләп фронтка киткән кызлар да була. Зәйтүнә Закирова, Зәйтүнә Сәләхетдинова, Әминә Шакирҗанова, Әминә Мирханова, Җәүһәр Гәрәева, Мөзәйянә Мөртазиналар. Ике Әминә санитар поездында хезмәт итә, калган кызлар инде палаткаларда урнашкан госпитальләрдә хезмәт итәләр. Бүген безнең залыбызга Мөзәйянә Мөртазинаның кызы кунакка чакырылды иде. Гөлсафа килде микән? Хәзер сүзне Мөзәйянә апаның кызына бирәбез. Үзенең фикерләре, әнисенең истәлекләре белән безнең белән дә бүлешә иде. Benim әнием үзенең истәлекләр турында бүлешергә бик яратмыйдыр. Бар ишеткәннәрне генә, безнең белгәннәрне әйтәм. Benim әнием шушы авылда 23 елның 27 июльдә туып үскән, 7 классны тәмамлаган. Шуннан соң ул Нәдер авылының шифа пунктында эшләгән. 42 елның 19 июлендә повестка килә, аларны фронтка дәшеп, шул сугышка китә инде. Ул беренче сугыш еллар сугышын җыелап Калуга шәһәрендә, Тула шәһәреннән Калуга шәһәреннән башлый. Һәм дә безнең әниебез инде ул үзе язылган истәлекләре дә бар. Шунда язып калдырган инде. Беренче фронтның инде катнашмаган госпитальдә, 40 госпиталендә санитарка булып эшләгән. Но әгәр сугыш чорында инде кырлардан яралыларны да ташы алып кайтканнар госпитальга. Безнең әниебез кайткан 45 елның 20 декабрендә. Шуңынчы ул Восточно-Сибирский фронт. Шунда торган өчен япон сугышы башланган, бәлкем аларны шунда да алып китәселәр булган. Шатлыкларына каршы инде алар анда бармаганнар, иләренә кайтып биргәннәр. 45 елның 20 декабрендә әни өйгә кайткан. Рәхмәтләр янында. Зур рәхмәт телегезгә сөйләвегез өчен. Нәдер Гопта мәктәбе бию коллективы башкаруында Катюша биюе. Выходила
Әйе, нәдерлеләр тыныш хезмәттә тырышлар. Сугыш кичкәндә юлбарыстан көчлеләр. Шамил Надыровның сугышчан юлы Мәскәү авиация мәктәбеннән башлана. Ул учучы булып хезмәт итә. Җиңүне ул 1945 елда Австриядә каршылый. Ләкин сугыш инде. Иң мөһиме булып, үлем куркынышы белән бәйләнгән бәрелешләр истә кала. Шамил Надыровның улы бүген биредә. Кунакка килергә мөмкинлеге булмагандыр инде алайса. Сугышның беренче елында иң авыр чорда танылган Нәдерле Газиз Абдуллин турында иңрәеп кенә сөйлисе килә. Гади солдаттан алып батарея командирына кадәр үсә ул. Ул Мәскәү яны, Волоколамский, Солнечногорск шәһәрләрен азат итүдә катнаша. Капитан дәрәҗәсендә Берлинга кадәр барып җитә яза ул. Ә инде тыныч хезмәттә Газиз абый авылыбызның баш агрономы булып хезмәт итә. Бүген бирегә аның кызы Нәсим апаны чакырган идек. Сүзне Нәсим апага бирегәле Газиз абый турындагы истәлекләре белән безнең белән дә уртаклашса иде. Чәчәк. Нәсим апа бирелә. Әти турында инде бик күп сөйләделәр дә, яздылар да. Шуңа күрә мин сөйләп торырга җыенмыйм. Мин инде үземнең шушы авылда эшләгән чакта язган, очрашылган шигыремнең ахыргы юлларын укып китмәкче идем. Бу шигырь очрашылып атала. Ул 75 елда безнең әтине эзләп тапты. Аның сугышчан дусты Сапсов Федор Афанасьевич һәм ул шуңа карата язылган иде. Шуның ахырын мин укып китәм. Булдымы аларның яшьлеге, бүреләр, яз, чәчәк исләре. Кая ул чәчәкләр, яшьлеккә сеңгән тик кан, дары исләре. Карбызлы окоплар, аш атлар, бомба һәм снаряд яңгыры, тупларны сазлыкта сөйрәүләр, булар төш булгандыр ахыры. Һәм кинәт шылтырый телефон, бик таныш бер тавыш эндәшә. Ерактан, шул канлы яшьлектән 30 ел аркылы сөйләшә. Син, Газиз, чын-чынлап бу синме? Әйе мин, тик инде чыларган. Ни сөйли? Чәче бит кап-кара, 30 ел бүтәнләй узмаган. Сикереп тора ул урыннан, шул Газиз каядыр югалган. Телефон янында яшь комбат, яшьлектә бит алар яңадан. Кояшлы май көне, нәдердә җыелган бар халык бәйрәмгә. Бер полковник кинәт күренде, калдырды барчасын хәйрәнгә. Орденнар, медальләр күкрәктә, таң калды тик тормас малайлар. Бу батыр командир абыйның битеннән яшьләре агалар. Сулкылды ул дусларын шапа. Әлләсен башланды иянәп, әйтә алмый әйтәсе сүзләрен. Юлы да җай булган аңарга, көне дә бик матур, шалт аяз. Әрәмәйенде шау чәчәктә, иртәрәк үрүгенне килде яз. Исереп, шомырлар исенә, зәймулап бик озак йөрделәр. Ландышның инҗле чукларын балалар китереп бирделәр. Җимелди хуш исле чәчәкләр, яшьлектән алар бит килгәндер. Язмышы яшь чакта бирмәде, бу көннең килерен белгәндер. Һәм әйтте кунагы елмаеп, алдык бит язмышның бүләген. Үлсәм дә инде һич үкенмәм, үтәлде иң олы теләгем. Күрәсең, күңеле сизгәндер. Аз калган булган бит гомере. Сугышта эләккән ярадан имгәнгән булган бит бөере. Яз саен очраша һаманда, картайган солдатлар җыенда. Тик кими елдан ел сафлары, онытмыйк без алар хакында. Патриот шагыйрь безнең Муса Җәлилнең Кызыл ромашка шигыренә композиция. Муса Җәлил Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчыкларын. Таң сипте өсләренә хуш исле сафчыкларын. Чәчкәләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел, моңаеп
Ultra Ромашка kızı. Dikşukları ak түгел, kan şekilli, kıpkızı. Ромашкалар borda ak, ayırılmay birbirinden. Nişik bulay bir özü, o kızıldan kiyingen. Ettiler. Sesini ne buzgardın, ne işledin, neden kızıl şıkların, neden olsun pislerin. Tümle benim yanıma yatır batır soğuştu, attık şunlarına. Bu bir üze soğuştu, 15 okşığa karşı, şiginmedi, tuttuğunda yaralandı, bul başı. Onun batır ot kaldı, tanrı benim şıklarga. Benim kızıl tüllegim bir aşağıda şuntanlar. Yigit gitti, bir kaldım, kalem saklap şuğumda. Günde onu sağınıp, balkınlayım dağınlarında. Bizning ovulda Salimovlar nesli ko'p ham tarmoqli. Shulardan Mirg'asim aboy, Shamil babaylar, traktor yurtuvchi, tankiz bo'lganlar. Shamil babay o'zining taqimida 1000 kilometrli marshni vaqtlusiz ham ortda qolmishi uzat. U Sivas frontida qatnashib, botirlik uchun medali ham Qizil Yulduz ordeni bilan bo'laklanadi. Onun turunda сәгатьләп сөйләп булыр иде. Сугыштан алып кайткан көндәлегендә барысы да язылган. Ул безнең кулларда. Бүген бу залда Шамил абыйның улы Гаяз абый да чакырылды иде. Димәк, ул да югаймы? Юкмы? Юк, ярар. Димәк, сәхнәбез турына кунагыбыз Гүзәл Валиуллинаны чакырабыз. Рәхимет. Каршы алыгыз, алкышлап.
Хакимжан Шакиржанов турында бездә мәгълүмат бик аз. Шунысы билгеле. Озакка сузылган аерылышудан соң, аннан башка үсеп җиткән улына ияләнә алмый инде ул. Бүген шушы залга без аның улы Хакимҗан абыйның улы Зәкиҗанны да кунак итеп чакырган идек, китеп икән Гөлсафа. Хакимҗан абый нинди өлкәдә хезмәт иткән, кайларда булган шул турда безнең белән уртаклашсын. Рәхмәт Зәкиҗан абый биредә Рәфис абыйны да чакырган идек. Менә килгәннәр. Зәкиҗан абый сездән. Семьядан сугышка 3 кеше китә инде. Әти, әтинең инесе, апа. Әти 39 елда китеп 45 елның декабрендә генә кайта. Аннан кеше абыебыз Леңгәләгә соңрак кайта инде. Аннан әтинең сеңлесе, менә әйтеп киткән Шакирҗанова Әминә тоже сугышта була. Ул 45 елның майында кайта, җиңүдән соң инде. Әтиебез әллә ни сөйләмәде инде, ул вакытларда әллә сөйләргә ярамаган әллә ничек. Мин кичкенә булганмын инде, ул чыгып киткәндә 39 елда. Ул 6 ел сугышта була, 6 ел сугышта булып кайта. Мин үскәндә әби белән бабайны әти әни дип үстем, потому что әти бит юк, өйдә юк. Әнине авыстай дип апалар артыннан, апалар авыстай дегәсен мен дә шулай өйрәнгәнмен инде күрәсең. Шулар артыннан аннан кайткач инде бик озак күнеп булмады әйтергә әти дип. Соңына күнегелде инде. Әтиебез сугыштан кайтып колхозда эшләп йөрде, Калашыкта эшләде, сәсәләрдә йөрде. Соңгы вакытта фаҗигале үлемгә иреште. Фаҗигале үлем дучар булды. Рәхмәт. Халык авылдашлар тыңлап отырганызга, барыгызга да рәхмәт. Котлыйм сезне шушы булачак бәйрәм белән. Шулай ук Гөлйөземебезне без белеп торабыз. Шундый матур әни. Рәхмәт сезгә. Сугыш башлануның 3-нче көнендә колхозның бердән-бер машина йөртүчесе Йосыф Гәрәев сугышка үзенең палутркасы белән китеп, исән-сау авылыбызга әйләнеп кайта. Инде Сәгадәт Гыйләҗев һәм Хәниф Садыйковлар үзләренең Суслангер галәүләре турында, андагы күргән авырлыклары турында ачынып сөйлиләр иде. Бүтән сугышны бер кыңгыраудан икенче кыңгырауга кадәр күп санлы рәхмәт хатлары һәм батырлыгы өчен медале белән бүләкләнгән Мәҗит Ханнанов тракторда уза. Сталинград, Севастополь, Будапештны алу өчен сугыша ул. Шулай ук Исхак Надыровның хәрби комиссар булуын, Сәгыйть Минхаҗевның Әлбәт районыннан чыккан бердән-бер хәрби табиб булуын, Әнвәр Рамазановның авиация полковнигы булуын, фронтның алгы сызыгында хезмәт итүләрен онытмый хөрмәтле авылдашлар. Шулай ук Хәмидуллин Сөләгать белән Миннәгалиев Әмирне Берлинда Әмир абыйның гармон тавышы очраштыра. Инде үз кулы белән күпме гармонга җан өргән Миннеханов Салихҗан абыйны да искә алмый булмый. Ишетелсә әгәр гармон моңы, кичке авылда, әйтик шушында, хисләреңне китә алып барыбыр, хит син аңа кушылма. Таң атканчы, көн туганчы йөрер, урамнарның барсын бер итеп, тол хатыннар күздән яшен сөртер, үзәк өзгөч моңны ишетеп.
Зәки Хәсәншин армияда хезмәт иткән чорда сугышка алына. Ул Леонид Ильич Брежнев белән бер частьта хезмәт итә. Кече җирдәге сугышлардагы батырлыгы өчен Кызыл Йолдыз 1-нче һәм 2-нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнә. Әлбәттә, нәдерлеләрнең сугышчан батырлыклары турында сөйләүне тагын да дәвам итәргә була. Кызыл Йолдыз орденлы Каримов Мөхәммәди, Галиуллин Миргазиян, Габдрахманов Муса, доктор Әхмәтов Әхәт абый, фельдшер-акушер Сылуапа, Хазиев Фазлый, Кызыл Йолдыз орденлы Сафиулла Шайдуллин, Гали Гыйззатуллин, Закир Закиев, Газиз Хафизов, Салихҗан Миннеханов, Дан ордены белән бүләкләнгән Миргасим Камалов һәм башка бик күп, монда исемнәре аталмаган, сугышның башыннан ахырына кадәр фронтның алгы сызыгыннан узган алдынгы ветераннарыбызны көне буе санарга булыр иде. Сәхнәбездә янәдән Нәдер мәктәбе бию коллективы. Каршы алыгыз. Авылыбызның ир-егетләре сугышка киткәч, авыр хезмәт, тылдагы калган әбиләр,
апалар, балалар, укытучылар җилкәсенә төшә. Асыл да, güzel дә, шыдам да булган баһадирдай затларыбыз авылыбызның мәңгелек тарихы алар. Халык үзеннән булдыра алганча өлеш кертеп сугышларыбызга ярдәм иткән. Асылгәрәева Җәмилә, Абдуллина Нижүм, Нургалиева Хәдишә, Харисова Фатыма, Госманова Зәйтүнә, Раухия, Бану, Заманова Мөгаллимә, Саримова Шәмсі Җихан, Якупова Дариға, Луқманова Дариға, Изиятуллина Пәрваз һәм тагын бик күпләр. Тыл батырлары Камилә Сәйфетдинова, Бану Асылгәрәева, Сәлимә Шакирова, Җәннәт Миннегалиева, Рабиға Хафизова, Саҗидә һәм Мәсүфә Гыйлаҗеваларның аяныч үлеме бар халыкны таң калдырырлык. Тылда хезмәт иткән авылдашларыбызның вафатларының рухы шат булсын, әйсәннәренең барысына да күңел тынычлыгы, хәерле картлык, саулык, сәламәтлек телибез. Сугыш. Нинди авыр, каһәрле, шомлы сүз бу. Сугыш. Кара болыттай ябырылып, өермәдәй өерелеп, ир-егетләрне авылдан. Сөенешле көннәр, якыннары кочагыннан йолкып кубарып, шыклы иртәдә ут эченә алып китте. Сугыш ул җимерүче, күз яшьләре туктыручы, миллионлаган кешенең гомерен үзүче. Сугыш күпме балаларның бәхетле бала чагына кул сузды. Сугыш сүзен ишетүгә җимерелгән шәһәрләр, янып көлгә әйләнгән авыллар, кара күмергә әйләнгән бакчалар килеп баса. Тол аналар, әти диеп әйтергә тилмергән ятим балалар, әтисез үсү күпләрнең бәхренә төшкән. Сугыш бик иртә улгайта балаларны. Итеккә олпан салырга да, кибән куярга да, сука-сукаларга да өйрәтә. Без әтисез үстек тилмерешеп. Ашыкканда ашау пешмәде. Без 4 бала үстек. Ачлы-туклы, аркабыздан биштәр төшмәде. Сугышына туры килгән балачакны мин бәхетле балачак димәс идем. Балачак бит ул матур хатирәләр белән истә калырга тиеш. Башыма килә пушым, аягыма аяк киемен, өстеңә кияргә бишмәтем. Туйганчы ашарлык икмәгең булмасын да, мондый балачакны бәхетле балачак дип әйтеп булмый әлбәттә. Тик алар үзләренчә бәхетле. Алар өлкәннән. Алар җиңү көнен якынайту өчен көрәшүче тыл солдатлары. Билдән карга батып, урман кисәләр. Соламын да ияләр. Сабан да сөрәләр аларның. Җитеп тә җитмәгән япь-яшь куллар. Нинди генә авырлыклар күрмәсеннәр. Кешеләр күңелендә өмет өзелмәде. Җиңү өмете. Һәр бала әтисенең җиңеп кайтачагына, яңадан әти кайгыртуына өметләнде. Хыял өмет. Теләкләрне хатлар ялгады. Эш пешмаклы солдат хатлары. Сугыш кырыннан килгән хатларны өйдәгеләр зур түземсезлек белән көтеп алалар. Хат ташучы үтеп киткән саен тәрәзәгә барып ябырылалар. Курку хисе дә кичергәннәрдер. Чөнки ул елларда кара печәтле хатлар һәр йортның диярлек капкасын капты. Гаилә ятим, әниләр тол, балалар әтисез, бар, имансыз.
Benim de etiyim bulsaydı деген Жон әрнеткеш сүзләрне йөзәр, меңәр тапкыр кабатлагандыр буразна арасында үскән 41-нче ел балалары. Тик әтиләре генә исән сау кайтсын. Ниһаять, сугыш тәмам. Әниләре белән бергә япь-яшь килеш тузлы күз яшьләре йотып көткән җиңү таңы. Җиңү кемгәдер шатлык, сөенеш яшь алып килде. Тик кемнәргәдер кайгы, хәсрәт яше. Шатлык катыш, әйе, сугыш авыр, кан куйгыч һәм мәрхәмәтсез булды. Авырлыклар алдында сынмадылар, сығылмадылар олар. Biz bugün матур тормышта, тыныч күк астында, әти-әниләребезнең җылы кочагында гомер кичерәбез. Безнең балачак, бәхетле балачак. Мин бәхетле балачак бүләк иткән баһадир халкыма көндә мең рәхмәтләремне әйтәм. Алар алдында башымны иям. Сәхнәбез түрендә үзенең җырлары, моңнары белән авылдаш сандугачыбыз Зилә Сәримова. Yarısı arzular
Nedir Orta Mektebi Okutuşular Kollektifi tarafından ezirlengen Abdullah Ahmet'nin Yoksunu Beysisinden özük. Rahim etip qarağız. Ey Sabri koylarda yürüsün ekensin. Gündüzleri nişikte öte, işleri nişik uzdurga. Ey bakır kisekkayım. Gündüzlerin işliysin de bir anam. İşleri nişikti uzdurgasın. Kızlar da kilen digeni, oları da yok. Kırgız kımanda. Nihar şeyler bağlamışlar. Beylemlerde bitirik girdik. Elle koçanın bitirmişler. Bitirirge. Tıkıcağına Suzan'la. Jırlı beylemlerde beyler bitirik olmasa. Şeyler şerbet. Arhaşının indi, uyuşanlandı. Seni bilesin miken, yok iken. Seni koydası yudan, gözün olamay. Seni güdemirken kişirden. Seni koydası yudan, gözün olamay. Seni güdemirken kişirden. Ey kızlar, minike isen miken, yok miken? İsen bulsa bizni uylay miken? Yoktur, isen bulsa bu kadarla bir yıl boyu hat yazmış oturmaz idi. İsendir kuşukayım, isendir. Sen ümitsizlenme. Ümitsiz bir şeytandın adı. Ey şulay desen ne indi kuşukayım? Gitler mürtetinin başına gitseler eğlenip de koydurlar ayda yılgan bulsa. Allah İsen ne bulsunlar? Kızlar tizden jiteler deyin o gifritin başına. Jiteler de tizden. Şulay bulağına kusu indi kuşukayım. Şulay bulağına bir kaderdi bir ozalimine miniki. Bir kaderdi. Ey kızlar bulur indi bulur suğuş mu kaçtın? Nefise, senin ildarından hat falan var mısın? Soңғы tapqır Mitsan baktan bir hatı kelgen iş onun bilen bitti. Ey olay bulaş koyduk da jiteler o Allah bilsa. Birsin indi Xuday birsin. Kızlar, meniki top şeydi bit. Mine top gibi bir teyere koyduk kırsin. Minin soğuri razvitkra. Bir kaderdik yoza miniki. Bir güçlü güreşler var adık yoza. Vardır. Kızlar, bizning İlber bir hatında yazgan. Mergen mıltığı bilen, u kız gifritinin başına jittik degen. Şunun üçün özüne Slava degen orden bergenler. Mene ettiniz. Olur. Mergen mıltığı değil mi o? Mergen Onsa onun indi mıltığı bu ayken. Közgüle mıltık diyor. Ratıgındaki düşmanını saldatın güzelına getirip kursedelim. Helike. Mene şunday mıltıklar vardı. Москва. Onun radyosu da şilerini bittiler bulmamış. Час. Ey Xudayım, tağın nesin? Провал немецкого плана окружения и взятия Москвы. Поражение немецких войск на подступах Москвы. Meskan alğanat. Jimu yakınlaşacak tizden kızlar bulaylar. Jimu yakınlaşacak. Mene jirdip kelgenleri jir osundan urun alganlar karahatlar. Şu kirek kızlar. Mene olar bizlikler ne seçtikken anda Kızlar, işte sesi de yok indi. Biz bitmelerinde жылы da oturabız. Efendim, ranın bulup bir yutum suğa intigip yotalardır. Yağın etkine sıksın indi bu soğuşunu. Söylemeyin de Nesime, söylemeyin de. İlmin ayıp oturmağı sana. Eyde bir jırla olayım mısın halle? Eyde kuşukayım, Suzali şu jırını. Yaradan min eytmim gene onu
қайтмайсың. Құшылары қойда туған yoqlarına, seni qaman yok neydir koymaysın. Ey kızlar, bigrek motor etip beylesindi bu beyleğin askilarınızına. Ey, etme deyindi kırşıkayım. Mene min kigen biyerelerini, naskilarını kigen suğuşçularının kul ayakları tunmasın diyeyim. Hele ben başlagan yönüm da bitip kire. Birin men mene min sana beygerde öyle bitirsen, beyler. Min baştan untağalarga beyleyim. Rinatıma da yük baş kirek kardeşini. Şulay endi şulay. Fronttagılarga dibi şu, fronttagılarga Kızlar, bir vakit minikinden hot geldi. Hayır. Şasa bir vakit bardık dey, bargaç Nemis şasa oyun dey, akşa kilitip bak kayttık dey yazgan. Kitandan, mene, ul tege Hitler diye merhunun başına koşan kigirler iken kapçı beni kızlar. Dizden kileşekler, dizden kileşekler. Yoklarsın da indi kızlar. Kişi tübeniş Sefergali utundan koytup kile. Ullu kiyiz itek kiygen, oyağın kışke siri miskin. Yoklarsın indi, ağır bit, bizge de ağır. Bizden şulay bitindi. Toktay. Nesime değil. Uyatmasa. Nesime değil. Şu şükür. Uyan hele. Korali borali yine koydu dikleri. Organsındır. Borali. Bu özüm elenip gitken kızlar. İşe bit firmadan son koytsı. Silemedi. Su koydu. Bu koraltılar koya gitti de, mine ettim yondular dedim, indi koya. Kızlar işini gel. Toktay işini severim. Yok kireli babalarına. Yok Toktay. Neresi? Bu kimen de var bu. Bir, Koy buraya gelin. Bu sefer koy buraya gelin. Melek kireli. Bu sefer. Güzel kayınla canım. Nurgali gel geldi. Nihallerde kuşulayalım. Vallahi sen uzun nihalde, biz isenle uzun nihalde. Ne kurtar senin nihalini? yarar, hoş isen bu sakısından şöyle ayakkına. Kaydırma yokuşu, kaydırma. Korali, Nurgali senin sodri bilen birge gitkenin tugulmasa. Birge gittim. Vurmegensindir hiç. Yok. Vurmadın mı? Kırşık keyim Toktay'la. Yürtegen yenisi sınavlarını Nurgali keyini yeriye koyduğları. Samanlı bir de koyun kızlar. Yürtegen yenisi kızlar sınavlarınızı. Eydeme Nurgali keyim. Koyup dihele eydeme. Ey kızlar, hoşumun var zindiler ama biz paydık bulmasa eyde şeyler koyup. Sağ ol kuşuna. Eyde Nurgali keyim. Sol bulmuş. Böyle. Bu ne dihal bulundu? Sol biri gelin, sinirşin beni yeri bilmezler. Yarar, kışın iri koykan. Kızlar tuttan. Ey Kızlar taşına koytup kırsın ideyim. Kelimenin de merhetlik şey yok eyme. Eli yomağına bir yıl boyu hotuyup diye bu Şey çıkmışsın Ali. Mene topurda koytup da geldi. Radyonla boş yere bilen Neyse işte ama. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую Mutlu yıllar öptü, жеңүү келді. Көплер бізге әйләніп қайтмады. Исән саулар Берлинға жетіп, туған ауылларына атлады. Жеңүү күнді көктен көзім алмайм. Көгершінлер ойнай ышынып, зәңгәр көкте ап-ақ қанатлары көміш кебек ките шағылып. Жеңүү күні жеңіл берілмәді, жыр жырланмай. Йөрәк жылый, һәр бер солдат өчен 20 миллион жан өчен.
Яңғыражыр ватан үшін. Рәхмәт ватан. Жеңдің талпындым. Яңғыражыр. Ғырурлығы болып халқымның. Çiçekler uçkan şaka, savunmak bize almadı. Ok çiçekler uçkan şaka, savunmak bize almadı. Savunmak bize almadı.
Wake